الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Продолжаем читать книгу «Обряды похорон, сунна и нововведения». Следующая тема о том, что известные татарские богословы считали проведение поминок непозволительным и порочным нововведением, то есть бида. Татарский богослов муфтий шейх Разаиддин ибн Фахраддин, رحمه الله, комментируя хадис, в котором посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, говорил: «Остерегайтесь чрезмерности в религии, ибо поистине те, кто был до вас, погибли по причине чрезмерности в религии». Шейх Разаиддин привел ряд примеров на губительную чрезмерность, сказав: к этой чрезмерности относится полное прочтение Корана над мертвым, надеясь, что после этого будет раздаваться милостыня, то есть садака, произнесение слов «ля иляха иллаллах» и слов «субханаллах», то есть над мертвым, раздача садака на могилах, приглашение людей на поминки в первый день после смерти, а также на третий день, на седьмой, сороковой и на годовщину, раздача садака каждому прочитавшему Коран, возведение над могилами мечети или других строений, поджигание свечей и так далее. Ягъни, садака бирүләрен өмет итеп, мәгълүм булган сурәттә үлекләр өстендә Коръән уку, тәхлил һәм тәсбих белән шөгыльләнү, каберләрдә садакалар өләшү, мәетне күмгәннән соң беренче, өченче, җиденче, кырыгынчы һәм елы тәмам булган көннәрдә мәҗлесләр үткәрү, Коръән укытып укыган кешеләргә садака өләшү, каберләр каберләр өстенә мәчетләр һәм башка биналар салу, шәмнәр яндыру һәм башкалар, дип язды шейх Разайдин. Также, делая комментарий к другому хадису, перечисляя некоторые нововведения, шейх Разаиддин писал: приглашение гостей в первый день похорон, а также на третий, седьмой, сороковой дни и на годовщину, произнесение слов «Ля иляха иллаллах» над покойным, собрание в определенные дни для полного чтения Корана определенным образом, определенным количеством, все это нельзя считать поклонением, узаконенным шариатом. Ведь то, что не передается от посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, не будет считаться поклонением. Затем он привел хадис, который передается от сподвижника: мы считали, что собрание у семьи покойного и приготовление ими еды, то есть для гостей, это и есть причитание аннияха, то есть сильный плач по покойному времен язычества. Ягъни мәет дәфен ителүнең күмелгәннән соң беренче, өченче һәм җиденче, кырыгынчы һәм ел тулу көннәренә хаслап зыяфәт бирүне, ягъни кунаклар җыю, мәетләр өстендә тәхлил әйтүләр, махсус көннәрдә һәм махсус рәвешләрдә җыелышып мәгълүм саннар белән Коръән чыгуларны шәрәгый гыйбадәтләрдән санарга мөмкин түгел. Расулуллаһтан риваять ителмәгән нәрсә гыйбадәт булмас. Һәм хәдис китерде: без мәет әһелләрендә җыелуны һәм ашарга әзерләүне мәет өчен каты елаудан күрә идек, дип язды шейх Разайдин. Данное высказывание шейха Разайдина можно найти в книге Джавамиль Калим в комментариях к хадису 104 и к хадису 285. Также Разайдин ибн Фахраддин в книге «Религиозные и общественные темы» пишет: посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, при жизни похоронил много членов своей семьи. После него праведные халифы и сподвижники пророка, صلى الله عليه وسلم, в делах погребения и в других делах следовали пути посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, и его обычаям. Можно сказать, буква в букву, то есть шаг за шагом. Но они не делали во время похоронных обрядов то, что делают мусульмане России. Как, например, полное прочтение Корана над умершим, также произнесение над ним слов «Ля иляха иллаллах» и слов «Субханаллах», раздача садака, проведение поминок на третий, седьмой, сороковой и пятидесятый дни. И мы не видели указания на подобного рода деяния в признанных трудах. Ягъни, үзе сәламәт вакытында үз гаиләсе эченнән күп мәет озатылды, ягъни пәйгамбәребезнең. Үзеннән соң хәлифәләре мәет озату эшләрендә һәм башка эшләрдә дә Расулуллаһ юлынча йөрделәр вә аның гадәтләренә хәрефкә-хәреф диярлек рәвештә иярделәр. Ләкин һичбер җеназада да Русия мөселманнары кебек Коръән хатем итү, тәһлил вә тәсбих укулар, сәдака өләшүләр, өче, өче, җидесе, 40 вә иллене үткәрү кебек эшләр булмады. Мөгътәбәр әсәрләрдә без, без үзебез күрә алмадык, дип язды шейх Резайдин в книге «Религиозные и общественные темы» на странице 133. Также шейх Резайдин в журнале «Шура» писал: В том, что мусульмане нашего региона были избавлены от нововведений, связанных с покойными и их проводами, которыми были испытаны многие исламские страны, как поедание обетов и жертвоприношений, принесенных людьми, теми дервишами, обитающими возле могил, является большой заслугой дагестанского ученого Аль-Кудуки. Появление же нововведений, связанных с могилами, произошло после разрыва связи с учеными Дагестана. И нет сомнения в том, что устранение подобных нововведений, как проведение поминок на 3, 7, 40 дни и на годовщину, это старание наших ученых, которые являются учениками учеников Аль-Кудуки. Ягъни, үлекләр һәм үлекләрне озатулар хакында бик күп ислам мәмләкәтләренең мөбтәлә булган, ягъни сыналган бидәгатләрдән безнең мәмләкәтебездәге мөселманнарның беркадәр сәламәт калулары каберләр хозурларында, ягъни якларында муҗавирлар, ягъни дервишлар игътикаф озат игътикаф, ягъни озак яту, саклап, халыкның нәзерләрен, корбаннарын ашап яту кебек эшләр белән сынау булмауларында Кудукиның зур хезмәте булган булса кирәк. Кабер бидәгатләренең барлыкка килүләре Дагестан белән элемтәмез өзелгәннән соң башланмыштыр. Мәетләрнең өчләрен, җиделәрен, кырыкларын, елын үткәрү кебек бидәгать гадәтләрне бетерергә тырышып йөрүче галимнәребезнең Кудуки шәкертләренең шәкертләре булуында шөбһәбез юк, дип язды в журнале «Шура», выпуск 1, страница 2, издание 1914 года. Также известный татарский богослов Шихабуддин Марджани Аль-Казани, период его жизни 1818 по 1889 года, рахимахуллах, за неделю до своей смерти оставил завещание, в котором говорилось о том, чтобы после его смерти не проводились по нему поминки. Об этом передается в сборнике Марджани, где Садык ибн Аликей рассказывает: «Приходя к Шихабуддину, я выполнял много его поручений. За неделю до его кончины он позвал меня к себе, дал 480 рублей денег для издания его книги Хазама и сказал следующее: «Эти деньги для издания Хазама, напечатайте ее хорошим образом». Далее он сказал: «После моей смерти раздача ур-садака, то есть проведение поминок на 3 и 7 день, не должно быть. Аш булмас. Это ненужные вещи. Фидия не давайте и ничего не возмещайте. Если пожелает Аллах, оставленных постов и намазов у меня не будет». Ягъни Садык әфәнде ибн Аликей әйтә: Шиһабетдин хәзрәткә барып күп йомышларына да йөри идем. Нәрсә алырга боерса, яхшысын, матурын ал. Мелларга ярар дип начар нәрсә алма. Бүрекче Валигә кушсаң, арзан туры килде дип, начар нәрсә алып кайта ди, дия иде. Вафатыннан бер атна элек чакыртып, Хәзәмәне бастырырга дип 480 сум акча бирде һәм бу сүзләрне сөйләде: «Бу акча Хәзәмәне бастырырга, аны яхшы итеп бастырырсыз. Төзәтергә өч шәкерткә, Абдурахман, Кәшшаф, Насретдин, аларга бирерсез, аларга төзәткән өчен акча бирерсез, баштан, баштан ук акчасын сөйләшеп бирегез, басылып тәмам булгач, фәләннәргә нөсхәләрен бүләк итәрсез». Бу урында үзенә мөнәсәбәтле кешеләрдән 20 кадәр кеше санаган иде, ди. Гур сәдакасы бирү һәм 3 вә 7 көннәрдә аш булмас, кирәк нәрсәләр түгел, фидия бирмәссез, үткәрмәссез. Иншалла, кылган рузам, кылган намазым булмас, диде. Это можно найти в книге «Сборник Марджани» на странице 654. И здесь мы как раз видим, что шейх Шихабуддин Марджани делает завещание, чтобы в отношении него после его смерти не проводились нововведения. Как мы об этом говорили в первой части, где говорилось, в то время, когда среди многих людей распространились нововведения в религии, особенно в том, что связано с похоронами, мусульманину является обязательным завещать о том, чтобы его приготовили и похоронили в соответствии с сунной пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Имам ан-Навави в книге «Разгар» писал, является крайне желательным мустахаб муаккад завещать им, то есть родственникам, отстраняться от тех обычаев, которые связаны с нововведением, то есть бида, во время похорон, и закрепить это договором. То есть здесь как раз вот мы видим, что шейх Марджани делал завещание о том, чтобы все проводилось в соответствии с сунной и не было никаких нововведений в отношении него. Также шейх Марджани, рахимахуллах, в своей книге «Аль-Барк уль-Амид» писал: нельзя считать такие молитвы, как Ар-Рагаиб, Аль-Бараат, Аль-Кадр, Аль-Хауль законными на основании общей законности намазов. И нельзя считать законной милостыню возле могил, то есть гур садака, а также приглашение гостей на третьи и седьмые дни поминок на основании общей законности милостыни. И нельзя считать законным повторение в начале проповеди слов «Альхамдулилля», и также то, что совершают в последнее время некоторые суфии, то есть последователи тарикатов, из зикров, вирдов и мольб, то есть дуа, которые они выполняют особым количеством, с особым именованием и в определенное время. Необходимо знать, что нововведение, то есть бида, согласно шариату, это то, что было внесено в религию после посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и первого поколения. И это нововведение бывает как в поклонении, убеждении, наказании, так и в других делах. И оно, нововведение, никогда не бывает хорошим. То есть шейх Марджани говорит о том, что нововведение никогда не бывает хорошим. Ля такуну хасан аль-батта. Это высказывание можно найти в книге «Аль-Барк уль-Амид», издание 1887 года на арабском языке, страница 63-64. Также татарский богослов муфтий Алимджан Баруди, период его жизни 1857 по 1921 года. Он писал: устраивание таких собраний, как дуа маджлиса, то есть собрание для мольбы за покойного, именуемых 40-м днем и годовщиной, не считалось у ученых-факихов похвальным делом. Более того, такие собрания относятся к числу новоявленных собраний, то есть бида. Некоторые шейхи совершают подобное, считая это правильным. Такое собрание будет считаться противоречием сунне, когда оно будет проводиться с намерением поклонения и считая, что за него будет вознаграждение. Ягъни мондый мәҗлесләр мәетнең кырыгы һәм елы исемле дога мәҗлесләре ясаулар факихлар, ягъни галимнар каршында мактаулы күрелмәгән, бәлки бидъат итеп санарлык мәҗлесләр җөмләсеннән. Кайбер шәех гамәлләренчә дөрес күрелеп үтәлә. Бу каршылык гыйбадәт һәм саваплы эш итеп санау нияте белән булганда. Описывая некоторых имамов мечети города Казани, шейх Баруди писал: несмотря на трудные времена жизни в Казани, Аллах дает облегчение. На свадьбе Аджима с каждой стороны мне дали по 2000 рублей, остальным имамам дали по 1000 рублей. Даже если маджлис обходится в 10-15 тысяч рублей, он проводится без обременения. Люди не оставляют гостеприимства, являющиеся сунной, а также такие нововведения, как проведение поминок после смерти на 3, 7 и 40 дни. То есть здесь он называет эти дни, поминки в эти дни называют нововведением. Ягъни Казанда тормыш авыр булса да, Аллаһ җүн бирә. Һәркемнең сәүдәгәр һәм имамнарның керемнәре авырлыкка очраган рәвешендә була икән. Бу мәҗлестә Зариф хәзрәт тә миңа 1000 сум биреп, башкаларга дәрәҗәләренә күрә мул-мул садака өләште. Бу хәл әлбәттә көчне күрсәтә. Башка мәҗлесләрдә дә 500дән ким садака булмый, күбрәк 1000 сум була. Әҗим туенда һәр ике тарафтан миңа 2,000 сум бирелеп, башка имамнарга 1,000 сумнан өләштеләр. Аллаһ ярдәм бирә, аш сулары да мул була. Бер табаклык аш ун-унбиш мең сумга төшсә дә, авырсынмыйча, кунак чакыралар. Сөннәт булган кунакчылыкны, хәтта мәет артыннан өчесе, җидесе, кырыгы кебек бидәгатьләрне дә калдырмыйлар икән. Это можно найти в книге Хатира Дафтаре. Также татарский поэт, ученый-богослов Абдурахим Утыз Имани аль-Булгари, период его жизни 1754 по 1834 года, рахимахуллах, в одном из своих стихотворений, осуждая проведение поминок и называя их мерзостью, писал: «Совершая день поминок третью мерзость, по невежеству снова с прямого пути отступают. Ведь когда мусульманина похоронят они, в честь него покормить гостей собирают. На годовщину, на день 40-й, 7-й и 3-й гостей угощают они до тех пор, пока хватает сил. И если завещать их дела станет, пользы в этом нет, ему нет, а если сделает их, от Аллаха не будет ответ. У наших предков есть для нас предание о том, что все усердие в делах подобных будет злом. Но если еда и питье для бедных будут приготовлены, и им, как садака, домой будут отправлены, они сказали, можно, в этом ничего плохого нет. Мерзко в дом звать, то есть на поминки, вот их ответ. Ягъни, өченче кабахәтлекне дә эшләп, наданлыктан тагын яман юлга китәләр. Анысы шундый, ислам кешесе күмелсә, аның рухына кунаклар җыеп ашаталар. Елы, кырыгы, җиде, җидесе һәм өчен дә кунак сыйлыйлар. Көчләре җиткәнчә, бу эшләрне васыять итсә, булмас, әгәр кылса, аны һич ишетелмәс. Сәләфләрдә безгә риваять бардыр, бу эшләрдә тырышлык күрсәтү яманлык ул. Әгәр фәкыйрьләр өчен аш-су әзерләнсә, сәдака итеп өйләренә җибәрелсә, әйттеләр, бу ярый, монда начарлык юк. Әгәр өйгә чакырсаң, бу кабахәтлектер, ди. Это стихотворение Абдурахима Утыз Имани можно найти в его сборнике, издание 1986 года. Как видим, все эти высказывания известных татарских богословов указывают на их порицание проведения поминок. А слова тех людей, которые называют поминки мусульманской традицией и полезным собранием, являются ложью и обманом простого народа и непониманием законов Всевышнего Аллаха.